Рәхимә апага 76 яшь, 70 яшькәчә безнең коллективта сак хезмәтендә булды. Тырышлыгы, уңганлыгы белән дә дан тотучы хезмәттәшебез бүген дә өйдә кул кушырып утырмый. Иртә яздан кара көзгәчә бакчасыннан кайтып керми. Эшләгән кешегә эш бетми ди ул. Пенсиядә булсак та, Аллага шөкер, менә шулай киләбез, эшлибез. Яшәргә тырышабыз, хәрәкәтләнәбез, хәрәкәттә бәрәкәт дибез дә, кайтабыз, шунда безгә бик кызык, күңелле була. 4 сутый бакча участогында ниләр генә үсми. Кыяр, борыч, баклажан, ташкабак өлгергән, помидорлары кызара, кура җиләге пешә. Сарымсакны җыеп киптерүгә куйган. Карлыган, крыжовниктан кайнатмалар ясарга да өлгергән. Яшең зур, бакчаңны сат диләр кызым белән киленем, әмма күп нәрсәне улым ясаган бакчамнан аерыласым килми ди Рәхимә апа. 2 ел элек вакытсыз вафат булган улын сагынып. Шушы бакчаларны, шушы ниләрне утыртты, бөтенесен ясады. Шу менә балам истәлеге дип, менә һаман шулай нитәм. Кыйлар казытты, бөтенесен эшләтте, бөтенесе бар эшләргә, менә яшәргә генә, балам юк, менә шу балам истәлеге дип инде шулай ташлыйсым килми. Тамара Федотова Рәхимә апаның күптәнге дусты. Ул да лаеклы ялда. Күршедә яшиләр, бакча участоклары да янәшә. Тамара Петровна да дусты кебек үк кечкенә генә участокта күп итеп яшелчә, җиләк-җимеш үстерә. Лично мне нужно огород. Мин бакчаны канәгатьләнү хисе алу өчен үстерәм. Җирдә эшләргә яратам. Шөкер, участогымда бар нәрсә яхшы үсә. Кыяр, помидорлар барысы да үз бакчамнан. Яшелчәне кибеттән сатып алмыйм. Пока, слава Богу, все есть свое. Бакча ул үзең үстергән җиләк-җимеш, яшелчә генә түгел, табигатькә якынаю, яратып җирдә яшәү, сәламәтлеккә бер адым да дип саныйлар сюжетыбыз геройлары. Резида Генеева, Илшат Махмутов, Айгөл Сергеева, Нурлат хәбәрләре.